Ашылып китсен шиксез бу җиһанга, халкыбызга булган мәхәббәт. Тыңлагызда гыйбрәтләр алыгыз. Бәян итәр сезгә риваять. Туйда бик кызык була, Шәп була туйгы, шәп була. уен көлке күп була, Шәп була туйгы, шәп була. җыр бию хәйран була, Шәп була туйгы, шәп була. сый-хөрмәт модан була, Шәп була туйгы, шәп була. шәп була туегыз, бик шәп була, шәп була, шәп була туегыз, бик шәп була, шәп була. Yok değiliz fakat başkıda eti bula. Шәп була туйгыз, шәп була, Edi eni bula. шәп була туйгыз, шәп була, Ekkuda eti bula. шәп була туйгыз, шәп була. İpteşi eni bula. Шәп була туйгыз, шәп İpteşi. була, шәп була туегыз, бик шәп була, шәп була, шәп була туегыз, бик шәп була, шәп була, шәп була туегыз, бик шәп була, шәп була. И в середину побежали. О, уртага. Шәп була туегыз, бик шәп була, шәп була, Раскрываемся. шәп була туегыз, бик Еще шәп раз. була, шәп була, шәп була туегыз, бик шәп була, шәп була, шәп була туегыз, бик шәп була, шәп була, бик шәп була, шәп була. Молодцы! Поздравляем! И все вместе поздравляем. Друзья, менә шулай җырлап, биеп яшәргә генә насыйп булсын. Әйе. Запомните вот эти счастливые моменты и продлите на всю жизнь. Бәхетле булыгыз, дуслар. Сегодня с вами были солисты этногруппы Риваят. Рахмәт сезгә, дуслар. Спасибо.